Рөстәм Галиев югалту. Инкыйраз дуфаннары туфанны аударды. Бу вакыйга әлбәттә яшен тизлеге белән тирә-якка таралды. Вакыт телефоннары шул турыда бер туктамый сөйли башлады. Туфан бутакларына утырган күп кенә доверенный лицолар, иҗтимагый иҗади сәфәр эшкуарлары, шакаллары барсы да төрле уйларга чумды. Кайсылары аны югалтудан елау, кайгыру мәтәмен уйнады. Кайсылары дөнья иркен калуга сөенде, кайсылары үзләренең шуп үләне кебек иҗатларының туфан ышыгыннан котылып, чәчәк атып китүенә ышанып, хыялларында туфан урынына менеп утырдылар. Кайбер милләт пәрвәрлекне уйнаучылар милләтебез нишләр? Милләтсез халык сукыр халык. Туфансыз калдык дип артистларча күзләрен кысып, шынлап турып күзләреннән яшь агыздылар. Уялтырдай тавышлар чыгардылар. Театр дигән улуг сәнгать башында торучылар исә туфанны улылап, соңгы юлга озатырга әзерләнделәр. Дин әһелләре төрле минбәрләргә менеп, мөселман иде бит, мөселман иде дип дугаларын укыдылар. Аның яхшы якларын исләренә төшерделәр. Мәчетләребезгә бик күп булышты, садакалар бирде, манаралар торгызышты. Амин. Көне-төне төрле урыннарда, төрле җирләрдә туфанны зур сыйлары белән кунак иткән, ничек тә туфан тирәсендә ышкылырга, сыйынырга тырышкан бер көнлек дәүгәчләр үзләрен туфан белән бик дус булуларын, туфанның алар белән һәр вакытта аралашып яшәүләре турында, урынлы урыннарда без туфан белән булай, без туфан белән тегеләй дип сөйләргә тотындылар. Ләкин алар туфанның атналар буена шул дусларда кунак булып кайтканнан соң орлыгын Австралиядан алып кайтып үстергән кабагы белән организмын чистартканын, дуслардан ашап ичеп кайткан сый-хөрмәтнең изе дә калмаганын белмиләр. Һаман да дуслык турында чаң сугалар иде. Кайберәүләр аның зур депутат булып эшләвен, дәүләтчелегебезне торгысуда зур уңышларга ирешүе турында онытмадылар. Мамадыш ягыннан итек басучы Хәсән бабай Туфан СССР депутаты булганда аның зур итек басучы икәнен трибунадан сөйләгәне белән мактанып, шәһәр башлыгыннан фатир алып чыккан. Арча ягының Мингәр авылы зыялысы Туфанның СССРны таркатуда аяусыз көрәшүен һәм җиңеп кайтуын Биектау районы Битаман авылының иң биек җиренә яшел флаг килеп куеп каршы алган. Карчыгы Туфанның аларга кирип Һинд чәе ичеп чыкканы белән мактанган. Хәзерге вакытта шул урында истәлек булып, Туфан гомеренең соңгы көнендә төзеп калдырган кечкенә мунча кадәр генә йорт тора. Бу дөньяда адәм баласына бик күп кирәкми. Барыбер кала дигән фикерне безгә җиткерә. Озак еллар буена трибунага менгән саен театрлар язмышын кайгыртып, ораторларча чыгыш ясаулары безне тетрәндерә иде. Республика шәһәрләренә театрлар кирәк дип президентка, парламентка, хакимнәргә мөрәҗәгать ясаганда без елап җибәрә идек. Хәтта инде шул чыгыш вакытларында үзебезне яңа театрда кебек хис итә идек. Хәтта кайберәүләребез хыяллары белән яңа театрда Туфан пьесларын куя башлый иде. Юк шул. Юк. Китеп кутылды. Кызганыч билгеле. Азнакай ягы халкы якташлары хатыны Нәҗибә нишләр иде дип борсылды. Туфан бигрәк тә яраткан бит. Бик тәүлеп яраткан. Әйтүләренә караганда Нәҗибә кияүгә чыгарга риза булмаган. Туфанның Мәскәүдә укыган чагы, ул Брежневка кирип, аның аркылы Нәҗибәне үзенеке иткән дип кайдандыр ишеткән, кулактан кулакка йөргән фикерләре белән аралаштылар. Яра, хәерле булсын. Туфан яраткан бит. Хәзер инде китеп барган. Авырлыгы Нәҗибәгә тими. Кызы, оныклары исән сау булсын. Мал-мөлкәтне, акчаны да байтак калдырып киткән. Худайыбыз хәерле итсен безнең якташыбызны. Кияүебезнең авыр туфрагы җиңел булсын. Туфан чорында, Туфан эпохасына чыдый алмыйча илдән читкә киткән,
мирасыбызны читтә саклаган иммигрантлар кайттылар. Радио, телевидениега биргән интервьюларында Туфанның бер каныкса арыш кылчыгы кебек кадалуын, хакыйкатьне бәбәккә бәреп әйтүеннән, тел, гореф-гадәтләребезне сакламауда гаепләнүләренә түзә алмыйча читкә китүләре турында сөйләделәр. Гомер буена динебез өстендә утырган әнием театр дөньясын бик белеп, кызыксынып яшәде. Карале, улым, булар җыйнаулашып киттеләр. Башта Прозат, аннан Марсель, Шамил, Туфан, Шәүкәт Әлмәндәр. Әллә тегендә дә театр бар микән? Шунда театр куярга җыелулар микән? Дип, теге дөньяның бар икәненә тагын бер кат инанып, шикле сорау бирде миңа. Мин уйлап тордым да, Шәрәфидән сорармын да әйтермен, әҗәл белсә генә дидем. Әнием аларга багышлап дуга кылды. Барсы да синең иптәшләрең иде бит. Авыр туфраклары җиңел булсын, җир ирке сыендырсын, әйбәт кешеләр иде диде. Минем күзләрдән атылып яшьләр чыкты. Күңелемне сагыну хисләре биләп алды. Үзләренең җир өстендә бүген басып калулары һәм Туфан язган пьесаларда горурланып уйнауларын дәвам итеп, канәгатьлек белдереп, ярый әле чират Туфанныкы булган, диләр аның белән бергә атлаган, бергә укыган дуслары, замандашлары. Хатын-кыз җенесеннән булган араларыннан берәү үзенең кәефсезлеген белгертте. Карагыз әле, соңгы чыгышында ул барлык булган кул шабуларны үзем белән алып китәм дип әйтте. Хәзер без кул шабуларсыз нишләп битик? Дип шыңгылдады. Икенчесе, ир ат җенесеннән булганы, белдекле кыяфәттә дәвам итте. Ул аның бәхилләшүе генә иде бит. Барыбыз белән шулай бәхилләште. Ул аның бәхилләшүе генә иде бит. Барыбыз белән шулай бәхилләште. Кул шабулар әзрәк калгандыр әле. Безгә дә хәзер күп кирәкми инде. Туфан турында китаплар, мәкаләләр дөнья күрде, фильмнар эшләнелде. Һәрберсе берсеннән берсе арттырып үзләренең фикерләрен үскә чыгарырга тырышып, хәтта җиһанның пәйгамбәрләре, иблисләре, фәрештәләре, аллалары телгә алынды. Дәрәҗә зур. Тоткан урын зур. Ләкин әйтүе кыен. Бергә ашап, бергә эчеп, бергә иҗат итеп йөргән кеше турында начар әйтеп булмый. Гомумән, якын кеше турында язарга авыр. Чөнки аның өчен дөрес хакыйкать язарга кирәк. Анысын әйтергә кыен. Туфан әйткәле иде. Туфанның кешелеклелек сыйфатлары турында сораулар күп ява. Әлбәттә, кеше иде инде. Бер юлдан, бер сукмактан йөрде. Гаҗәеп тапкыр телле, тормышны, яшәешне шәп белә. Укымышлы. Бу сыйфатлар аның пьесаларында нык чагылган. Анда Туфан үзе, ул заманның бөек актеры. Ул олыны олы, кешене кеше итә, яшь иҗатчыларга өстән карамый, туры карый, булыша, үз итә. Гөрелдәвек тавышы белән күзлек астыннан серле карап, булдырасыз, дип зур итеп иҗатка ышаныч өсти. Миңа күп вакыт сорау бирәләр. Туфан абый белән дус булгансыз, бергә күп иҗат иткәнсез. Яз әле, сөйлә әле диләр. Туфанның дуслары да, дошманнары да юк иде. Безнең ике ара спектакльләребез дә тоташкан. Анда безнең бөттен булганыбыз. Калганы яшәештәге тәэсирләр. Алар барсы да вакыт эше. Вакыт барсында үз урынына куя. Барсында ул билгели. Ул сөйли, яшәрлек көч булса яши. Булмаса инде бигайбә. Инқирас давыллары көчәйгәннән көчәя бара.